Hayırlı kеш efirde yanılıqlar, studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылыштан. Қырдағысы түгіл, омбардағысы екмек. Август Муслим ошлық қабыл ету предприятиясы екмекні соқлау сірлері білен бүліші. Әлі грипп, әлі ковид, ұзаққа созылған ютел білен интігушілер көп. Аурудан нешік соқланырға? Hər kişiге bir uram, Bülek ауылында не бары 22 кіші яши, үлкәнлер тұрмышларын бәян ете. Әхәзрәлге һәм башка вакыйгалар турында тулырак. Районда урып җыюшлары дәвам итә. Яңгырлар эштә тоткарлык тудырса да, игенчеләр сынатмый. Быел авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре урып җыю эшләрен киеренке шартларда алып барды. Икмәк шөкер мул күренә дип куанып җыярга керешкәч кенә яңгырлар эшне туктатты. 2 атна дәвам иткән яңгыр җитәкчелекне дә, игенчеләрне дә борчуга салды. Кояшлы көннәргә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә дә ныграк сөенүче булмагандыр. Дымлылыгы югары булган икмәкне тиешенчә киптерү өчен махсус киптерү комплекслары һәм көчле элеватор кирәк. Август Муслим ашлык кабул итү җәмгыяте өчен быел җаваплылыгы икеләтә булды. Фәрида Гайнетдинова җәмгыять эшчәнлеге белән танышып кайтты. Август Муслим ашлык кабул итү предприятиесе Август Муслим агрофирмасына гына түгел, Азнакай, Лениногорск һәм Минзәлә районнарына да хезмәт күрсәтә. Шуңа да карамастан, бүген ашлык кабул итү предприятиесе нәтиҗәле эшләвен дәвам итә. Безнең монда уборка вакытларында в общем основном 100-га якын кеше эшләй. Зерносушилкалар, операторлар белән полный составта, трактористларыбыз да бар, шоферларыбыз да бар, разнорабочийлар да бар. Бөтен коллектив эшкә бирелгән, һәрбер кеше үзе эшен яратып башкара. Бүген предприятие бертөкле культураларны гына түгел, бертөкле кузаклы һәм техник культураларны да эшкәртә, саклау урыннарына урнаштыра. Бу хакта предприятиенең производство участогы бригадиры Рәсим Мөхәммәтдинов таныштырды. Быел бурак инде гадәттәгечә июль айында башланды. Июльнең 17-сендә беренче икмәкне кабул иттек, көзге будайны. Калган культуралар инде монда менә борчакны 5000 тоннадан артык салып куйдык, экспортка әзерләп. Аннан соң инде язгы будайның калган күләме инде менә үзебездә туплыйбыз хәзер. Складларда шактый күләмдә тупланды. Инде берничә ел дәвамында Август Муслим ашлык кабул итү предприятиесе ашлыкны җиңсәләргә тутыру алымын куллана. Әлеге алым күбрәк ашлыкны сакларга мөмкинлек бирә. Без инде менә хәзер складларда урын бушату максатыннан рукав җиңсәләргә тутыра башладык. Бүгенге көндә үзебездә менә 40-тан артык 45 җиңсә тутырдык. Ашлык кабул итү предприятиесенең төп үзәге лаборатория дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки килүче ашлыкны да, озатылучы ашлыкның да сыйфатын билгеләүче нәкъ менә лаборатория хезмәткәрләре. Биредә дә бүген урак өсте. Без эшлибез лабораторияда постоянный да 6 кеше, и өстәмә алабыз тагы 6 временный кеше инде. Алар безгә булышалар уборка чорында инде. Без принимать итәбез төрле культуралар инде, будай да, рапста, борчаклар да бар инде. Шуларның вещь полный анализын ясыйбыз инде, тырышабыз инде, теге по госстандарт эшләргә инде бөтенесендә. Җәмгыятьтә тәүлек дәвамында эш кайный, эш сменалып оештырылган. Һәр эшченең хезмәте һәр вакыт игътибар үзәгендә. Безнең оешма зур ихтирамга лаеклы оешма. Икмәк ул ил тоткасы диярем. Аның шушы үзенә бик зур хезмәт сорый. Һәм монда эшләгән кешеләр барса да үз эшләренә бик җаваплы карыйлар. Бөтенесе дә инде үзләренең эшләрен төгәл итеп үтәргә тырышалар. Бик уңайлы эшләргә җитәкчеләр тарафыннан эш уңай итеп шул чаклы мотор итеп салынган, ул бер үзлексез бара ул. Август Муслим ашлык кабул итү предприятиесендә һәр кайда эш кайный. Нәтиҗәле эшчәнлек бер генә кешенең хезмәте белән барлыкка килми. Ул тулы бер чылбырның җитәкчедән алып, гади эшчегә кадәр булган тулы бер коллективның бердәм һәм тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Муслим ашлык кабул итү предприятиесендә хезмәт куючы һәркем әлеге мөһимлекне аңлап тырыш хезмәт куя һәм ирешкән мотор уңышларга да бергәләп сөенә беләләр. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Көнбатыш Урал буе татарлары үткәнне һәм бүгенгесе. Бүген районыбызда шул исемдәге Россия күләм җыен үтте. Анда галимнәр, тарихчылар тарихыбызга бәйле кызыклы фактларны бәян итте. Чара Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе белән берлектә оештырылды. Конференциядә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Конференцияга килгән кунаклар район мәдәният йортына җыелдылар. Биредә конференциянең пленар өлеше узды. Чарада катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде.
Менә мондай конференциялар, алар мин уйлыйм бик тә кирәкле, үзенең кем икәнен белү, кайдан чыккан, ата-бабайлар нәрсә, гореф-гадәтләр нәрсә безнең. Безгә ник без шушындыйлар дип сорауларга җавапны табыр өчен тагын да бер мөмкинлек. Бүген Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының бүлек мөдире Рүзәл Кәримов академия җитәкчелегенең рәхмәт сүзләрен җиткерде. Конференция эшен алып баручы Марат Гибаттинов бүгенге чараның бик мөһим булуын билгеләп үтте. Конференция мәйданы аралашу, очрашу урыны булса, икенчедән татарларның үткәнен, бүгенгесе һәм киләчәген билгеләү өчен дә мөмкинлек бирәчәк диде. Biz үзебез алимнәр генә бөтен төбәкләрнең, бөтен авылларның тарихын әлбәттә барлык җитә алмыйбыз. Бәлкем моңар дистәләгән, йөзләгән еллар кирәк булыр. Бар тик сезнең белән берлектә, сезнең белән кулга-кул тотышып, без бу олы вазифаны башкара алабыз. Конференция эшендә катнашучылар да әлеге чараның татар милләтенең тарихын барлауда, аны тагын да яңа ачышлар белән баетуда зур мөмкинлекләр бирүен әйттеләр. Бик кирәкле һәм бик әһәмиятле конференциягә килдек бүген. Чөнки инде шул ук вакытта шул ук Мөслим районы, Азнакай районы, Ютазы районнары, алар безнең республикабызның шиге булып торалар. Һәм инде белгәнегезчә, шиг инде ул бай йортның ишеге кебек ныклы булырга тиеш. Һәм инде менә шушы шикләребезне ныгыту максаты белән, үзебезнең милләтебезнең тарихын барлау максаты белән шушы максатларны тормышка ашырырга дип килдек. Билгеле безнең Мөслим төбәгендә аерым авылларны өйрәнү буенча һәвәскәр тарихчыларыбыз бик яхшы эшлиләр. Тарих турында сөйләшәбез икән, димәк киләчәгебез турында сөйләшәбез. Киләчәкне барларга теләгән кеше генә, киләчәк турында уйлаган кеше генә үткәнне, тарихны өйрәнә һәм инде менә шушы бүгенгә бәйләп алга таба юллар белгиләй. Biz Müslimгә гомумән бик яратабыз килергә. Монда Бурханов белән конференцияларга килгәнебездә, федераль сабантуйга монда килгәч күңелләр җәелеп, ачылып китә. Чөнки шын саф татар телендә сөйләшәләр, күңел нурлана. Конференция эше фәнни чыгышлар белән дәвам итте. Төштән соң конференциядә катнашучылар аерым секция утырышларында катнашачаклар һәм чыгышлар тыңлаячак. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстанда контрактчылар әзерләүнең яңа этабы башланды. Тиздән алар ватанны саклау өчен махсус хәрби операция зонасына китәчәк. Булачак 80 хәрби 4 төркемгә бүленгән. Алар хәрби әзерлек нигезләрен корал белән имин эш итү, пилотсыз очкычлар белән идарә итүне үз өчен алган интенсив курс узачак. Шулай ук тактик медицина алымнарын да өйрәнәчәкләр. Инструкторлар утны һәм суны кичкән тәҗрибәле хәрби хезмәткәрләр. Алар яңа хәрбиләр бурычларын максималь дәрәҗәдә үти алсын өчен тәҗрибәләре белән бүлешә. Махсус операциянең булачак сугышлары инструктор күрсәткән һәр хәрәкәтне игътибар белән карый. Хәзер алар өйрәнгән бөтен алымнар аларга киләчәктә ярдәм итәчәк. Чөнки инструкторлар үзләре күптән түгел генә сугыш кырларыннан кайттылар. Алар бүген үзләрендә булган һәм үзләре сынаган алымнар белән уртаклашалар. Да. Потому что чтобы мог убежать. Сугыш серләре Дастав үзәгендә күрсәтелә. Биредә яңа хәрбиләр ярты көн үткәрәләр, экипировкалалар, аннары Казан янындагы полигонга китәләр. Анда махсус әзерлек тагын 4 көн уздырыла. После 5 дней обучения это слаженная команда, единая семья, боевое подразделение. И мне очень приятно видеть, что они готовы к выполнению задач в особых условиях. Ватанны саклаучыларның яңа буыны хәрби әзерлек нигезләрен өйрәнәләр. Пилотсыз очкычлар белән ничек идарә итәргә, ничек ярдәм күрсәтергә һәм корал белән эш итәргә. Кайбер егетләр нәкъ менә биредә беренче тапкыр кулларына автомат тоталар. Алга таба кырларда ышанычлы рәвештә өйрәнгән белемнәрен күрсәтәләр. Алар өчен уку, моннан тыш яшәү, туклану, киенү барсы да бушлай. Полезная информация, отличные инструктора с боевым опытом. Очень все понравилось. Где-то до Берлина дошел, и, видимо, наше время настало. Мы должны нашу страну и наших братьев, сестер всех защитить. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җәй тәмамланырга өлгермәде, халык ютәл тымауга зарланып, хастаханә ишеген шакырга мәҗбүр булды. Соңгы вакытта авыручылар саны арта. Район хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлегенә соңгы 3 көндә 87 чакыру һәм мөрәҗәгать булган. Шуларның 12се кискен респиратор авырулар белән. Авыручылар саны нигә арта? Чирдән саклану өчен нишләргә? Әлеге сорауларга Лилия Шәймиева ачыклык кертә.
Кискен респиратор вируслы аурулар бәширләүчеләр быел август ахырында күренә башлады. Моңа көннәрнең кинәт салкынайтуы да сәбәп булгандыр. Соңгы 2 атна безнең көбенә температура, көбрәк балалар шигли башлады инде хәзер безнең. Шул кровови, гастроэнтерит бар. Безнең соңгы вакытларда оказание помощи итә. Если безнең көчтә булмаса, без аларны алып киләбез Москва больницасында. Врачка күрсәтәбез. Дальнейшем врач аны госпитализация тәме идеп лечениегә кайтарып җибәрә, аны сау врач күренеш. Табиблар хәбәр итүенчә, вируслар салкынча дымлы һавада тиз тарала. Авыруны нигездә җәмәгать урыннарында юктыралар. Табиблар авыруларга каршы торырга ярдәм итүче төп чараларның берсе вакцинация булуын да билгеләп үтә. Ул һәркемгә бушлай ясала. Меры профилактики, коротко расскажу, это мытье рук, это ношение масок, в медицинских организациях, это непосредственно. И самое основное, это, конечно же, вакцинация. Ежегодно нужно проводить вакцинацию против вируса гриппа. Вакцинироваться нужно было уже вчера, так скажем, не сегодня, не завтра, а уже вчера. Но кто еще не успел, еще есть, конечно же, деньки, потому что иммунитет формируется в течение 2-3 недель с момента введения вакцины. Ситуация на сегодняшний день по заболеваемости гриппом и острыми вирусными инфекционными заболеваниями оценивается как благополучная. Ничего сверх того, что выходит за средние годовые цифры, нет. Ситуация находится под контролем. Соңгы көннәрдә балалар да күп авырый. Дәвалану өчен 12 райондашыбыз район хастаханәсенә салынган. Үзегездән дәваланмагыз, авырсагыз табибка күренегез ди. Балалар табибы Мәдинә Салимова. Дәвалану чараларына килгәндә инде күп очракта күп дару куллану кирәк түгел. Күбрәк җылы сыяклык эшләргә, һавада йөрергә. Шулай ук әгәр дә ютәл өстәлсә инде күп вакытта ютәл дару бирүне сорамый. Кулларны ешрак юарга кирәк, урамга чыгып кергәннән соң үзегезнең сәламәтлегезне саклау чараларын күрергә онытмагыз. Район поликлиникасында балалар өчен дә өлкәннәргә дә вакциналар бар. Быел гриппка каршы вакцинация гадәттәгедән иртәрәк август башында ук ясала башлады. Гриппка каршы вакцина ясатырга теләүчеләр үзләренең участок табибларына мөрәҗәгать итә ала. Коллектив белән ясатканда медицина хезмәткәрләре оешма предприятиеларга үзләре дә барып ясый. Сәламәтлек һәркемнең үз кулында. Вакцинация үткәч, грипп юктырганда да авыруны өздөгүләрсез уздырырга мөмкин ди табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл фельдшерлары да табибларга ярдәм итә, чөнки авыл халкы бигрәк тә өлкән буын иң элек фельдшерларга мөрәҗәгать итә. Фельдшер вазифаларын гадәттә хатын-кызлар башкара, әмма авыл фапларында ир-атлар да эшли. Мәлләтамак фельдшер акушерлык пункты фельдшеры Рамиз Галиев шундыйларның берсе. Ул Мәлләтамак һәм Нарат авылында яшәүче 592 кешегә хезмәт күрсәтә. Рамиз Галиев Мөслим авылы егете, мәктәпне тәмамлагач, укуын Йоршы шәһәренең медицина көллиятендә дәвам итә. Аны авыл докторы дип йөртәләр. Авыл җирендәге фельдшерга икеләтә җаваплылык өстәлгән. Фельдшерыбыз Рамиз һәр вакыт безне якты йөз белән кабул итә. Һәр вакыт безгә мөрәҗәгать итсәк, игә чакырсак, җигреп килә. Һәр вакыт сәгате, минуты белән җигреп килә. Укылга дип монда килсәк, кабул итә. Шундый укыл казый, хәтта сизмисең дә аны укылын. Фельдшер матур кеши, заманында Мәрәдә күп калый, сюда китәм, парас игә килә, ашык үлде, кистат үлде, бик кистат үсте. Матур итеп, шуны ашкалына мәсәгә рәхмәт. Авыл җирендә эшләгәндә, халыкның ышанычын җавап алырга кирәк. Мин Мәлләтамак белән Нарат астында фельдшер булып эшлим. Күпчелек мөрәҗәгать итә өлкәннәр, җөрәк кан тамыры авырулары белән. Кечкенә чактан ак халат кияргә, кешеләргә ярдәм итеп яшәргә кызыга Рамиз. Укуны тәмамлагач хезмәт юлын Боланлы авылында башлап җибәрә. 2022 елдан ул Мәлләтамак авыл җирлеге халкына ярдәм күрсәтә. Рамиз Развитулы Галиев Мәлләтамак авыл җирлегендә 2022 елдан эшли башлады. Һәм инде шушы эшләү дәверендә авыл халкы арасында, Нарат авыл халкы һәм Мәлләтамак авыл халкы арасында зур хөрмәт казанды. Безнең инде авыл җирлегендә нинди генә чакыру булса да, бигрәк тә өлкән кешеләрдән ул һәрвакыт килеп җитә һәм тиешле ярдәмен күрсәтә. Рамиз җирлектә халык белән уртак тел табып эшли. Өлкән кеше булсынмы, бала чагамы, һәр кайсына ихтирам белән карый, ярдәм күрсәтә. Бик тырыш, бик булдыра торган кешегә охшаган.
Biz ondan bir qanagat. Bütün işte aktif qatnaşa ol. Bir nesege de qarşı kelmey. Nese qursan da uti. Bütün kişini tikşire, ipteşe de yardım ite. Bik tırış kişiler. Кон басымын өлшеу хәлләрен бүлүгенә түгел, җылы сүзе белән дә өлкәннәрнең күңелләрен тынычландырып чыга. Авылда фельдшер һава шартларына да, тәүлекнең нинди вакыты булуына да карамыйча, халыкка беренче ярдәм булып, ярдәмгә ашыгучы кеше бит ул. Ул врач бит дару белән генә түгел, үзенең теле белән сөйләшү белән дә кешене дәвалый. Менә дә канәгатьләнеп, аңлатасың инде ул тыңлап, аның үзенең ролендә. Без аннан бик канәгать, бик тәртипле, мәрхәмәтле. Олай оларны олый табыла. Саулык белән бәйле нинди генә мәсьәлә килеп чыкмасын, авыл халкы фельдшерга ашыга, чөнки белә, ак халатлы шәфкать иясе беренче ярдәмне һич шиксез күрсәтәчәк һәм ярдәм итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим районында кичкенә авыллар байтак, район үзәгеннән ерак урнашкан, шуның өстенә мәктәп, кибет булмаган авыл ничек яши? Халыкны нәрсә борчый? Гөлнә Җәлилова Бүләк авылында булып, халык белән очрашып, аралашып кайтты. Район үзәге булган Мөслимнән 35 чакрым ераклыкта урнашкан Бүләк авылы кичкенә генә булса да, зур тарихлы, илебезгә танылган шәхестәр биргән авылда. Авылның барлыкка килү тарихы да кызыклы. Тарихи чыганакларга килгәндә, Бүләк авылы безнең 18 гасырның башында барлыкка килә. Россия белән шведлар сугышы бара, һәм шул сугышта бик үзен әйбәт күрсәткән, әйбәт сугышкан Солтанов Тукмат дигән кеше, аңа бүләк итәләр 4000 десятина җир шушы җирлектә. Һәм ул авылны шушы бүләк иткән өчен Бүләк авылы исеме кушылады. Бәләкәй авылларда бик олы шәхесләр чыга. Мәсәлән, безнең тәнкыйтьчебез Наис Гамбәр, Советлар Союзы герое Илдар Маннанов. Үрәдмәт авылыннан 59 елында шушы бүләккә килен булып төштем. Куян фермасы белән тавык фермасын иң беренче колхоз акчага күчерде. Безнең ул вакытта аңынчы менә шулай истенәгә тояк карына җадып куялар. 31 көн эшләгән кояш көне 31 тояк. 78 елда килен булып төштем Әмәкәй авылыннан. Мин магазинда сатучы булып 36 ел эшләп пенсиягә чыктым шушында. Иске магазин бар ия. Бар инде үзенә күрә авылның гөрләп торган чаклары. Бик матур чакларда яшәдек. Бик матур итеп эшләнгән инде, bütün шартына туры китереп эшләнгән мәсите. Оны ничәнче елларда кистергәнен мин белмәйм бит инде. Менә шул 51 елны мәдәния мәктәпкә килдек дип. Ул 50нче 49-50нче елларда тегендә мәктәп итеп 7 еллык итеп салынды. 1897 елда Бүләк авылында 969 кеше теркәлгән. 2017 елда бу сан 95 булса, 6 урамы булган авылда бүген нибары 2 дистәдән артык кеше гомер итә. Шуларның 14-е инде 8нче дистәсен ваклый. Бүләк авылы безнең авыл җирлегендә иң актив авыл. Монда шушы өлкәннәр яши бит инде 27 кеше яши. Хәзерге көндә 42 кеше пропискада тора. Үзара салым программасында тоже актив катнашалар. Кирәген сорый да беләләр, үзләре дә эшлиләр. Ерактан кичкенә генә булып күренгән Бүләк авылында бездә кеше саен бер урам дип каршы алган иде ул халкы. Шаяртып әйткән бу сүзләргә уларның җан авазы да салынган кебек. Яшәй бик рәхәттә, только менә ялгыдлык кыен. Балалар һәрберсе инде шулында үзләре аерым яшәйләр. Күрше тирәләр юк инде хәзер. Анда санда гына авылда теге урамда 2 кеше, бу урамда 1 кеше шулайлы гына яшәй. Бетердек авылны. Картайдык. Авылда хәзер мәктәптә, магазинда, клубта, медпунктта юк. Автолавка, фельдшер, почта таратучы атнасына 2 тапкыр килә. Элек-электән халыкның иң авырткан җире юлсызлык булган. Юллар күтәртелгәч инде җиңелрәк. Әмма хәзердә яңгыр явып үттеме, авылга кирерлек булмый икән. Юл булмауы кисез. Безгә атнага 2 тапкыр автолавка килә, 2 тапкыр Рамазан килә сату белән, мидишке килә, почта килә инде. Яңгыр яуса, аларга юл юк. Менә борылмаса бит Инде без инде менә шул вакытта. Инде кыш көне Аллаһка шөкер инде ниләр аша.
Бүлек Афган сугышы каһарманында биргән авыл. Бу сугышта һәлак булган Илмир Шейхелмардановның әнисенә бүген инде 83 яшь. Сен колсам җир тишегеннән булса да шөкер кадып кайтырым әнкәсенең кырга диде. Кыш көне барда бәрәңгеләр өшәде инде. Ине икегә куеп китәм, балаларда кайчагында кыршыгам, кайчагында кайтып җөрим сагынып. Бүген авыл халкы үз көнен үзе күреп хәленнән килгәнчә яшәвен дәвам итә. 8нче дистәсен ваклаучы Мирза Шәриф ага көн сайын авылны велосипедта урап чыга икән. Элек урам аркылы да чыгып булмыйдыр я. Менә шушы юллар мен әйтәм. Нигә бер 20-30 ел элек булса, яшьләр дә чыгып китмәйдер я. Мондай хәл булса, менә мәйт булганда уже кабер кадырга да кеше юк. Ничек чыгасыз хәлдән? Менә шиттән бергәләп кайталар инде. Моннан туган тумачалары җыелып районнан килә. Бүгенге Бүләк авылы тынлыкка чумган. Хуҗасыз ярым җимерек, җиргә ингән тәрәзәсез йортлар күңелдә авыр тойгылар уята. Авыл башындагы көтүлектә күренгән сыер сарыклар, тимер кыймалар белән уратып алынган беренсерән йортлар авылда тормыш барлыгын искәртә. Шактый олыгайган халык әле авылны яшәтергә тырыша. Дөньялар гына имин булсын диләр алар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Россиядә гаилә елы бара, ул традицион гаилә кыйммәтләрен саклауга игътибарны арттыру максатында игълан ителде. Һәр гаилә кечкенә бер дәүләт, пар канатлы, бәхетле һәм ныклы гаиләләр иленең нигезен тәшкил итә. Район мәдәният йортында гаилә гомер шишмәсе дип аталган концерт тамаша узды. Мәдәният йортында узган концерт тамашаның нигезенә дә нәкъ менә гаиләләрнең бердәмлеге, әти-әни һәм балаларның уртак мәхәббәте, бер-беренә хөрмәт билгесе турындагы мәгънә салынган иде. Бу көнне концерт барышында сәхнәгә күтәрелгән һәр гаиләнең осталыгын, бердәмлеген һәм бер-берсенә булган хөрмәтен, ярату хисләрен күрергә мөмкин булды. Өлкән парларны карасаң, алар кулларына кул тотышып, бергәләп бәлки больницага баралардыр, бергәләп менә концертларга баралардыр. Алар бер-берсе турында хәлең ничек, бу даруны эчтеңме, ашадыңмы дип, менә шул вакытка җитәргә, менә шул вакытка җиткәч, ул гаилә дигән төшенчәнең аның бәясе әйтәм бит миллион миллионнаган топтырырда. Район башлыгы чара барышында үзләренең гаилә юбилейларын билгеләп узучы, бәхетле һәм үрнәк булып яшәгән гаиләләргә район башлыгының рәхмәт хатын һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Концертта 2 дистәдән артык гаилә катнашты. Гаиләләр төрле өлкәләрдә авыл хуҗалыгы, мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, төзелеш һәм башка өлкәләрдә хезмәт куялар. Әмма аларның һәр кайсын гаилә бердәмлеге, мәхәббәт һәм тугрылык һәр җирдә озатып йөри. Элиза һәм Рафаэль Хуҗиннар гаиләсе концертта чыгыш ясаучы иң яшь һәм иң яңа гаилә дуэты булдылар. Алар «Тиңнәдем мин сине» дип исемләнгән җыр башкардылар. Безнең өчен дә гаилә шундый, думаю, очаг, куда можно вернуться, куда можно, где обогреют, накормят, защитят, поддержат инде. Шуңа күрә без инде бүген шул җырыбызны җырларга дип килдек. Без аны туйда җырлаган идек. Шуңа безнең өчен ул инде шундый символический җыр була инде. Гаилә гомер шишмәсе дип исемләгән концерт һәр тамашачыга бик ошады. Гаилә ныклыгын, бердәмлеген саклап, мәхәббәттә яшәгән парлар һәр вакыт күңелдә зур хөрмәт һәм соклану хисләре уята. Шундый гаиләләребез күп булсын. Шушы матур һәм мәхәббәтле гаиләләрдә бәхетле сабыйлар күбрәк тусын. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Татарстан кроссы уздыру матур традицияга әйләнде. Бүген мөслимлеләр дә әлеге чарага кушылды. Оешма предприятие коллективлары, мәктәп укучылары һәм өлкән буын вәкилләре җитезлеген сынады. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Яшьлек спорт комплексы территориясына олысы кешесе җыелган иде. Шунысы сөенечле, бу чара елда күбрәк йөгерешчеләрне җыя. Татарстан кроссы 2024 бөтен Россия йөгерү көне кысаларында узган ярышларга өстән явып торган яңгыр да кымаучаулык итмәде. Спорт инде ул яшәү чыганагы. Спорт белән шөгыльләнә. Аның тәне сәламәт дигән сүз һәм тәне сәламәт кеше инде ул шат, матур итеп яши, матур итеп эшли дигән сүз. Мин йөгергә яратам, лицей өчен йөгердем. Спорт белән нык дусмен, волейбол уйныйм. Татарстан кроссы традицион елда үткәрелә торган ярышлар. Аларда профессионаллар да, спорт сөючеләр дә, җирлегебез кешеләре, мәктәп укучылары, студентлар, ветераннар, оешма һәм учреждение хезмәткәрләре актив катнаша. Именно спортом я начала заниматься с лета. Пока я была в Чувашии, я активно занималась бегом, бегала по стадиону,
по 3-4 километра в день. Сейчас я в последнее время 2 раза в неделю хожу в спортзал, занимаюсь в тренажерном зале, бегаю, отжимаюсь, приседаю. В общем, стараюсь вести здоровый образ жизни. Әлеге чараның максаты хезмәт ияләрен һәм укучы яшьләрне даими рәвештә физик культура һәм спорт белән шөгыльләнүгә җәлеп итү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Урыннар егетләр һәм кызлар арасында аерым билгеләнде. Җиңүчеләргә районның яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегеннән мактау грамоталары, медальләр, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Абзалова сіздің білән сау булашам, исән-имин булыгыз.